Казанның Ярдәм мәчете ел сайын меңнән артык кеше чакырып ифтарлар үткәрүе күпләргә мәгълүм. Пандемия тәэсирендә ифтарлар саны киметелде. Авыз ачу өчен әзерләнгән ланчбоксларны волонтерлар 1200 кешенең өйләренә илтеп бирә. Моннан тыш, Ярдәм мәчете ел сайын журналистлар һәм язучылар өчен дә ифтар мәҗлесе оештыра. Тулырак мәгълүмат хәбәрчеләребез язмасында. Мәчетнең матбугат хезмәте каләм әһелләрен иң әүвәл ярдәм тернәкләндерү эше белән таныштырды. Бу юлы күрү сәләтеннән мәхрүм булучы һәм дә начар күрүче шәкертләребез гыйлем ала. Аларга инде мин үз чиратымда монда компьютер гыйлеме бирәм. Шуннан соң аларга ахлак дәресен үткәрәм. Журналистлар Ярдәм мәчете тарафыннан башкарылган изге гамәлләрдән хәбәрдар әлбәттә. Ярдәм мәчетен чынлап та бик күп итеп матбугат чаралары язалар. Аларның эшләре, күрсәтерлек эшләре, таратырлык уңышлары бик күп алга баралар һәм шулай ук алар үзләре белән эшләгән журналистларга да хөрмәт күрсәтәләр. Ярдәм фонды карамагындагы тернәкләндерү курслары, Бирбаштагы пансионат, Теләче районындагы балалар йортында тәрбияләнүчеләр турында мәгълүмат. Гомумән, Ярдәм мәчете үткәргән күп санлы мәрхәмәтлек чаралары нәкъ менә гаммәви чаралар аша халыкка җиткерелә. Ярдәм фонды Рамазан аенда иң беренче шушы ураза тотучыларны һәм мохтаҗ кешеләрне, инвалидларны, ялгыз кешеләрне, күп балалы әскермле гаиләләрне шушы ифтар ризыгы белән тәэмин итеп барабыз. Каләм әһелләре өчен үткәрелгән ифтарда Бельгия татарлары җәмгыяте җитәкчесе Лилия Вәлиева да катнашты. Бу бик зур бәхеттер инде туган илемә кайтып, Рамазан аен үземнең мөселман кардәшләрем белән бергә үткәрергә. Мин моны Аллаһ Тәгаләдән бик зур бүләк дип кабул итәм. Дәүләт һәм шәхси гаммәви чараларның баш мөхәррирләре, дини темага язучы журналистлар, әдәбият әһелләре катнашында укылган акшам намазыннан соң ифтар мәҗлесе башланды. Бу елда безнең Рамазан аенда без ланчбоксларны таратабыз һәм дә шушы безнең күрмәүчеләр, курсларга килгән күрмәүчеләр һәм якын шундый мәчеткә йөрүчеләрне шулай ифтар мәҗлесләре белән сыйлыйбыз. Бүген журналистларны чакырдык, чөнки бу безнең гадәти инде булды. Ел сайын чакырабыз алып берсә, шул киләчәктә дә бергә эшләргә язсын. Пандемия шартларында да сәбәп бар дип, кул кушырып утырмый Ярдәм мәчете коллективы. Күрәсең, шуңа да Аллаһы Тәгалә ярдәмлеләрне ярдәменнән ташламый. Мөршидә Җихан, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.